Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безне иң яраткан, иң кадерле кешебез, әниебез, тормыш иптәшем, нәнәебезнең туган көне. Дөньядагы барлык назны үз күңеленә сыйдырган, җан җылысы белән йөрәгебезне җылытып яшәүче әниебез Шакирова Рәсилә Минәхмәт кызы Карабаш авылында гомер кичерә. Кадерле әниебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Сине 65 яшь тулы уңай белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Син, әни, безнең өчен һаман яшь. Бүгенге көндә әни дип әйтер кеше булу үзе зур бәхет ул. Син тормыш авырлыкларын җиңә киләсең, балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, үрнәк күрсәтеп яшисең. Кадерле без, әти белән дистәләрне дистәгә кушып, гомер йомгакларын сүтәсез. Бер-берегезне аңлап, шатлык борчуларны уртаклашып, күңел матурлыгын югалтмыйча яшисез. Аллага шөкер. Әтиебез белән безне, ике кызыгызны кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга ярдәм иттегез. Мең рәхмәт сезгә. Кадерле әниебез, бүгенге бәйрәм көнеңдә сиңа гомерләрнең иң озынын, шатлыкларның иң зурысын, бәхетләрнең иң олысын юлыйбыз. Якты ал таңнар, зәңгәр күкләр күңелеңне һәр вакыт җылытып, балкытып торсын. Бетмәс төкәнмәс шатлык куанычлар, зурдан зур уңышлар һәр вакыт сиңа юлдаш булсын. Кадерле тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың, туганнарың белән бәхеттә, куанычта гына яшәргә язсын. Мәңге матур бул, мәңге яшь бул, кадерле әниебез. Бәйрәмеңдә иңнәреннән кышып, килә сине тәбрик итәсе, килә сиңа бәхет теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Син яшь әле әни, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр конса да, иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшь тулса да. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күк әни синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Гомерләрең әни озын булсын, имин булсын дөнья йортларың. Бер качанда сүрелмәсен иде, учагыңда янган утларың. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәйләс, кызларың Чулпан, Зифа, кияүләрең һәм оныкларың. Хөрмәтле Рәсилә Минәхмәт кызы, 65 яшьлек матур гомер бәйрәмегез мөбарәк, өстәлләрегез түгәрәк булсын. Киләчәктә дә шулай кадерле кеше булып, тормыш иптәшегезнең, балаларыгызның, оныкларыгызның уңышларына гына сөйнеп, озын-узак бәхетле көннәрдә ныклы сәламәтлек белән хәерле гомер итәргә Ходай насыйп итсен. Хәзер яңгырайчак җырыбыз сезнең бәйрәмнәрегезне тагын да ямьләр дип ышанабыз. Bilsem miydi enkey uylar
Карабаш авылында яшәүче кадерле апабыз Шакирова Рәсилә Минәхмәт кызына Казан шәһәреннән бәйрәм котлавын юллыйбыз. Кадерле апа, без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көннең, 65 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы туганыбыз. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен, сәламәт бул, матур гомер ит. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Гомер юлың пар канатлы үтсен, өстәлеңдә сыйлар молдан булсын, тормыштагы кылган игелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Миннән теләк һәр чак якты сиңа, шатлык кына апа, гел изге, туганнарың белән гөр килешеп, сау-сәламәт яшә гомереңне. Иң изге теләкләр белән сине яратып, хөрмәт итеп, барлык туганнарың исеменнән Ибрахим, Ирина һәм балалар. Без дә туганнарыгызның изге теләкләренә кушылып, матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Рәсилә Минәхмәт кызы. Киләсе һәр көнебез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Бүгенгедәй кадерле кешеләрегез белән туган һәр якты көнгә сөенеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, исән-имин яшәргә язсын. Туганнарыгызның җыр бүләген кабул итеп алыгыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның, җаннарыма дава белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга, туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм кигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың.